Төне буе йокламаган чаклар, бала чакның серле әкиятләре. Алар бездә, төне буе бездә, таңга кадәр бездә. Иң шәпләре. Йокы алмый, безнең батыр әле аждаһаны табар юлда гына. Коткарырга тиеш таң булбылын, алмаз кылыч таккан билбавына. Таң булбылы гүзәл бер кыз икән. Ул читлектә, дию ясында. Ул яшь түгә булыр. Белми әле, бу батырның юлга чыгасында. Атлый батыр. Җен пәриләр аңа очрап кына тора, адым сайын. Аның сайын әкият кызыклырак, йокы кача бездән аның сайын. Мәңге бетмәс әкият булсын дидек. Шундый озын әкият, елга буе. Төне буе йокламаган чаклар, төне буе. Төне буе йокламаган чаклар, үсмер чакның серле кануннары. Әллә синдә генә булды микән тылымнарның шундый калыннары? Күзем йомсам, күз алдымда идең, күз алдымда. Телдә синең исем. Мәктәпләргә иртүк баруларым тагын сине тизрәк күрер өчен. Сине тизрәк тагын күрер өчен, төн озын елга буе. Төне буе йокламаган чаклар, төне буе. Күз алдымда. Сабан туйларына төшкән чагы сарман буйларының. Җырга кирип калуы булды мәллә Зәңгәр таудан, яулык булгавының. Күз алдымда. Ал яулыгы җилдә, сабан туе. Үлән шундый куе, төне буе йокламаган чаклар. Төне буе. Гомер шундый озын кебек иде. Озын кебек иде елга буе. Төне буе йокламаган чаклар. Гомер буе. Нияз Акмал.